Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olanda meni bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yo'q, ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay, shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Alдағы seriylerde benim uyda oturasım kelmey, benim de oynasım keli. Sen әтиең белән уйнарсың. Аждаһа, уян! Янгын, янгын! Қойда, қадірлім, қойдасың барығызда, қойдасыз? Мен шаярттым ғына, сюрприз! Шаярттың? Неге алай ішледің соң, Уянғаныңны күту яман су еді. Хыяллана білсәң, яман су болмас. Дөрес, анысы шулай. Син булмаганда мин гел шулай итәм. Киттік! Ұзақ маташасың. Менің урамда ойнасым келі. Сен акула болырсың. Паркта йөрү. Тағын бірні ашисың да паркка барабыз. Әтием, әйдә инде. Қап құрсақ бұлдым. Сәлем, әтием. Мен сиңа ашағаныңны сіңдірерге болышам. Әйдә шунда яман су киттік урамға. Қазір барабыз. 1 секундтан соң. 1 генә секунд. Yok. Ура! Biz жеңдік! Имганмадың мı? Әтием, сен ең шәбәти bu жер yüzünde. Әтием, тыңла дим зинһар, якынрак кил бирегә. Теләсәң китап уку, яннарымда бул. Сиңа бейсбол якынрак, бокс, хоккей, футбол. Спорт ТВ-ны карыйсың, урамга чыкмыйсың. Яраткан әтием, елама дип торасың. Урамда бала-чага уйный тупта сәпитә. Каруселдә әйләник бер чыгып урамга. Иптәш бул әтием син миңа. Әтием, нишләп син бейсболны күбрәк яратасың? Ялгышасың. Мин сине яратам, бик нык яратам. Алайса, ник син минем белән уйнамыйсың? Хәзер башлыйм. Беренче нишлибез? Сәпит. Әннекәем. Әйе, менә шулай. Педальләрне туктаусыз әйләндер. Бер чыкмый, мин куркам. Мине җибәрсәң, шундук егылып төшәм. Педальләрне әйләндер. Син бит көчле. Әтием, мин сине измәдем анда. Юк, балам, нык түгел. Үзең ничек, имгәнмәдеңме? Юк, бераз чайкалта гына. Кирәк бит, егылып төштек. Ярар, тагын бер йөреп киләбезме? 1 секунд. Алло? Төгәлрәк? Әйе, әлбәттә, иртәгә. Әтием, тагын эшме? Мин монда кызым белән 5 минуттан шалтыратырмын. Кызым, әтиеңә шалтыратып алырга кирәк. Син шөгыльләнә тор. Мин сине читтән генә күзәтеп торырмын. Яныңда гына булам. Әтием, мин булдыра алмыйм. Үз-үзеңә ышан. Беләм, син булдырасың. Әйдә, сынатма, кызым. Әйе, ярар.
Син нәрсә инде? Кем мындайын кыю кыз? Син һичшиксез йөрергә өйрәнерсең. Син көчле. Аждаһаларны җиңүче. Сәпитеңә кем баш икәнен күрсәт әле. Мин 2 минуттан киләм, сүз бирәм. Ярар, Консуни, син бар нәрсәне булдырасың, кыю бул. Киләсе сериядә. Әтиең телефоннан сөйләшә, шулаймы? Әйдә, күнекмәләр ясыйбыз, Ни кирәген әйт кенә, ярдәм итәр өчен барысын да эшлим. Әтием, миңа әтием кирәк. Тик аның вакыты юк. Консуни, кара әле, бер фикерем бар. Чынлапмы? Син барып чыгар дип уйлыйсыңмы? Читкәрәк кит, кошка тылсым кылырга юл бир. Кара син. Менә сиңа мен. Тылсым һәр эштә булыша. Мажараларны каян эзлибез? Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Консуни уйнаклый, айның якты нурлары. Консуни һәм йөри, безгә кушылып.